Hürmetli Fidaniye, bizning pishikchimiz bilan Aqto'be Qortlar һәм invalidlar yurtында bir шалтыратуыбыз булды. Менә шундый тәмле итеп безнең солдатларыбызга пешереп куйгансыз тәмле булышкалар бару белән шәй эчеребез. Гомумән Фидания безнең клипта да тормыш сынавында сез төшкән идегез. Зур рәхмәт әйтәсебез килә. Менә шундый солдатларыбыз исән сау кайтсын. Безгә күрсәткән менә шундый изгелек, хәйриячелек өчен Aqto'be Qortlar һәм инвалидлар йортына һәм аның җитәкчесе Баландина Винера Шулпан кызына зур рәхмәтебезне әйтәбез килә. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракату. Фидания, үз изгелегез, үзегезгә кайта. Сезнең дә солдатларыбызга теләгегез бармы? Бар. Безнең солдатларыбыз исән, имин. Сау сәламәт булып семьяларына кайтсыннар. Сугыш әфәрләре бетсен. Тынычлык, якты һава, тыныч тормыш телибез. Рәхмәт. Армый-талмый эшләгез. Сезгә, гаиләгезгә тынычлык, балалар шатлыгы, аныклар шатлыгы, җан тынычлыклары белән яшәргә язсын иде барыбызга. Амин, Раббым.